Нурай, башкорт халык әкияте. Үзе усал, үзе кымсыз бер хан булган ди. Тоткан ди халкын җирсез, сусыз. Һәр атнада чәчен алдырган ди ул. Башын китәрергә авыллардан кеше китерткән. Ханның чәчен кырырга кем генә килмәсен, иенә кире әйләнеп кайтмый торган булган. Бу хәлдән халыкның коты алынган, ханнан ничек котылырга белмәгән. Аңа карышуны халык уена да китермәгән. Шул хан кулы астындагы авылларның берсендә карт белән карчык яшәгән. Буларның 3 улы булган ди. Бер көнне ханның чәчен алырга олы уллары киткән дә кире кайтмаган ди. Аннан уртанчы уллары киткән, ул да кире кайтмаган. Карт белән карчык кайгыга чумган. Менә яңадан бер атна узган икән, ханнан тагын чакыру килгән. Хәзер инде карт белән карчыкның иң кече, бердән-бер төпчек уллары ханның чәчен алырга китәргә тиеш булган. Карт белән карчык үтә ярлы көн иткәннәр. Идә бер кабымда икмәкләре булмаган. Кеше улга юлга ни тыгарга дип, карт белән карчык бик зур кайгыга чумган. Шуннан соң ана карчык бер уйга килгән. Аннан-моннан даладан алабута җыеп кайткан да, шуны төеп тартып он ясаган. Онны үзенең күкрәк сөте белән изеп, шул камырны көлгә күмеп, көлчә пешергән. Егет шушы көлчәләрне алган да, ата-анасы белән саубуллашып, юлга чыгып киткән. Берничә көннән соң егет хан сараена килеп җиткән. Аны хан янына кертүләре булган, хан аңа үзенең үткен пәкесен тоттырган да, чәчен кырырга кушкан. Хан үзенең таҗын салган икән, егет аптырап киткән. Ханның башында кәп-кәкре мөгез тырпаеп тора ди. Ләкин егет гаҗәпләнүен ханга сиздермәгән, аның чәчен кыра биргән. Егет эшне бетерүгә, хан урыныннан торып башына таҗын кигән дә, «Син шушында гына утырып тор», дип чыгып киткән. Егетнең карыны ачкан булган. Ул анасы биреп җибәргән алабута көлчәсен ашарга тотынган. Шул вакыт хан кире әйләнеп кергән. Егетнең бик тәмләп ашап утыруына күзе төшкән. Ханның мондый азыкны гомерендә дә ашаганы булмаган. Нәфесе төшеп егеткә әйткән: «Син нәрсә ашыйсың? Миңа да сындырып бир әле, ашап карыйм». Егет көлчәнең яртысын сындырып ханга биргән. «Нинди тәмле. Моны нәрсәдән пешергәннәрсең?» Тәмле булмаска, минем әни бу көлчәләрне үзенең күкрәк сөтенә изеп пешерде шул. Ханның коты алынган. Ул: Мин аның анасының күкрәк сөте белән пешерелгән көлчәне ашаганмын. Димәк, анасы миңа да күкрәк сөтен имезгән ана. Бу егет миңа бер туган эне була. Миңа аның канын кыю гына. Әгәр дә мин аны үттермәсәм, ул минем башымдагы мөгез турында барлык кешегә сөйләп йөрер. Миңа нишләргә соң хәзер? Иң яхшысы, аны әдәм аяк басмаган тау-ташлар арасына еракка илтереп ташлатыйм. Шунсыз кытылып булмас. Ханның палачлары егетнең аяк-кулларын, күзләрен бәйләгәннәр дә атка салып, кеше йөреп йөрмәслек карурманга, чытырманлыкка илтеп ташлаганнар. Бу урманда бары тик йырткычлар гына яши икән. Егет анда үлән тамырлары, җиләкләр белән туенып бик озак яшәгән. Үзенә ук белән җәя ясап алган, ау аулаган, йырткычлар тиресеннән кием сыман нәрсәләр оештырган. Идән килгән киемнәр аның күптән инде тузган булган. Ул ата-анасын, туган җирләрен, Ирәндек тавын өзелеп сагынган. Анда ничек әйләнеп кайтырга да белмәгән. Бер көнне
Ул урманда тинтерәп йөри торгач, бик арган да агач арасына ятып йокыга талган. Шул вакыт бик көчле җил күтәрелгән. Егет уянып китүенә искиткеч матур тавыш ишеткән. Ул сикереп торган да тавыш ишетелгән якка киткән. Үзе дә кая барганын белмичә бик озак барган ул. Ахырында бер тау башына менеп җиткән. Тау ди, тау өстендә ниндидер тузгак башлы юан кыры сабаклар ди. Ул җилдә бөгелә-сыгыла, үзеннән ниндидер матур тавышлар чыгара ди. Егет өзеп алган да, аннан озын курай ясап, өреп караган икән, тагын да искиткеч тавышлар чыга ди бу курайдан. Егет үзенә иптәш табуга бик куанган. Ул көн сайын бик озак курайда уйнарга өйрәнгән. Ахырында ул өендә яшәгән чакта белгән һәм хәзер башына килгән көйләрне уйнарга өйрәнгән. Аның күңеленә рәхәт, тынычрак булып киткән. Шулай итеп, егет йөри торгач, үзенең туган җирләренә кайтып җиткән. Озак юл йөреп аргач, егет бер тау башына утырган да, курайда уйнарга тотынган. Тирә-яктагы җәйләүгә чыккан халык бу матур көйләрне ишеткәннәр дә егет янына тыңларга җыелганнар. Шулай итеп, курай башкорт халкында кулдан кулга, буыннан буынга күчеп килә торган иң моңлы, йөрәккә иң якын уен коралы булып калган ди.